Матур безнең шәһәребез көннән-көн үсә, үзгәрә, купшылана, ләкин үз йөзен югалтмый, шанлы тарихын, үткәнен саклый. Заманча төзелешләр моннан берничә гасыр элек сафка баскан архитектура үрнәкләре белән катышып, әйләнә тирәбезне тагын да байыта гына. Иске татар бистәсе буйлап атлыйбыз. Әлеге бистә без алда әйтеп үткән фикергә ачык дәлил. Нәкъ Казан уртасында шушы матурлыкның сакланып калуы, үсеше айрым шәхесләрнең тырышлыгы нәтиҗәсе. Безнең очракта Фәридә Мөхәммәд кызы Забирова хезмәте. Шушы урамда аның кулы тимәгән, аның игътибарыннан читтә калган бер генә йорт та юк дисәк, һич арттырусыз булыр. Аның максаты мөмкин кадәр рухи мирасыбызны кыйпылчыгын да югалтмыйча саклап калу, үстерү иде. Татарская слобода представляет вообще уникальное значение в Казани. Это, во-первых, часть исторического центра, и в то же время она лицо города, потому что именно здесь встретились Восток и Запад. И всех туристов, и всех гостей столицы интересует именно татарское, именно своеобразие этого города. И изучив его историю, мы знаем, что это было культурным, образовательным, издательским центром, и центром торговли, ремесел. И именно вот эту функцию мы хотим преемственно восстановить и развить сейчас. Bu binalarını mescid tarafında, şu binaların da korap yanga binalar, bunda yanga bina düzgende de. Anın da tırıştı terezelerin nindi razmer boyunca, nindi iskeçe yasalgan, nindi kapitelyalar, frontonları, bu bütün nesneler nişik yasalgan, balkonlar nindi bulgan, tübeleri nindi bulgan. Hatta bunların barısında iske haretine koytarıp yanga bulsa da. Bir küp iske binalarımız, resimleri var. Ondan sonra küp proyektleri var, iske proyektler hali yasalgan, revolüsiya hatta bulgan proyektler. Şunun boyunca biz bu koy bir binalarını düzenlendirdik. Мәчетләрне төзекләндерү эшенә Фәридә Забирова айрым бер хис, нишкәлек белән карый иде. Бу юкка түгел, әтисе ягыннан нәселләрендә 11 мулла булган. Беренче танышуыбыз да 1993 елда Зәңгәр мәчетне торгызу эше буенча иде. Аннан соң 1995 елда Мәрҗани мәчетенә күчерелгәч, әлеге Аллаһ йортын яңартуда шулай ук бергәләп эшләдек ди әңгәмәдәшебез Мансур хәзрәт. Ол өзі бик нишкәлек белән корап шунарга вот ничек кирәк, кая нинди рам булырга тиеш, нинди тәрәзә, нинди материалдан хәтта. Түбәләре дә нинди колай булырга тиеш, нинди калынлыкта булырга тиеш. Беләсезме, кай вакытта прораб шикелле дә җир. Раствор нинди икән, нинди качество растворы. Һәр көнне монда иде, иртәме, кичме, төнне белән дә без аны менә соңга калып утыра идек. Нинди идән җәябез, нинди материал булсын ул. Каверлар нинди булсын ул, нинди рәсемләр. Бар да җиңел генә бармады. Авырлык белән киртәләрне уза-уза эшләдек. Салих Сайдашев, Каюм Насыйри кебек данлыклы шәхесләр укыган мәдрәсәне нигездән яңарттык, урамның исемен үзгәрттек. Әле дә Фәридә Забирова белән башлаган проектларыбыз калган иде. Бүген алар минем алда Фәридә ханымның васыяте булып тора, ди Мансур Җәләлетдинов. Казан кирмәне. Татарның шанлы үткәне, бөеклеге сакланган урын. Кирмәнне реставрацияләү буенча гына да Фәридә Забирова тарафыннан шактый проект эшләнелә. Кол Шәриф мәчете шуның берсе. Где-то около 14 проектов было сделано только по Кремлю. Но в него входили такие крупные объекты, как вот 4 объекта Пушечного двора. Реставрация губернаторского дворца, резиденции президента. И в то же время еще я тоже как бы в этой мастерской работал, и вместе мы делали и консервации археологических останков многих сооружений именно периода там Казанского ханства и не только. Рөстәм Забиров Фәридә ханымның бер туган энесе. Һөнәр сайлаганда апамның тәэсире зур булды. Ул үз эшен ярата һәм аңа башкаларны да җәлеп итә белә иде, ди Фәридә Забирова хакында әңгәмәдәшебез. Бергәләп 10-тәдән артык проектка җан өрә алар. Гомумән бүгенге сәхифә героебыз эшләгән проектлар саны 130-дан артып китә. Ул шәһәр республика күләмендә. Кроме того, ей в жизни приходилось общаться с экспертами ЮНЕСКО, потому что Фарида разрабатывала формат ЮНЕСКО для номинирования на объекты всемирного наследия. И в 2000 году в результате Казанский Кремль стал объектом всемирного наследия.
Она работала также в подготовке документации по Свияжску, точнее Успенскому собору Свияжска, и по Булгару. То есть она считалась в России как специалист по подготовке этих форматов ЮНЕСКО. Архитектураға мәхәббәт Фәридәдә кечкенәдән, әти-әниләребезнең тәэсире дә зур булгандыр. Алар мөгаллимнәр, әтиебез Мөхәммәд Зәбиров Бөек Ватан сугышы ветераны, Россиянең атказанган икътисадчысы, Казан финанс-икътисад институтының проректоры, шулай ук язу сызуга оста кеше иде. Без Казан шәһәрендә тудык. Апам рәсем ясарга яратты. Сәнгать мәктәбенә укырга керде. Аннан Казан төзүче инженерлар институтының архитектура факультетын тәмамлады. Студент чагында ук иҗтимагый декан вазифасын башкарды, сеңлесе Ләйлә ханым. Она была ученицей знаменитого профессора-академика С.Р. Садиковича Айдарова. Она училась у декана архитектурного факультета Всеволода Остроумова. Ее учителем был также главный архитектор Казани Мунир Хасанович Агишев и его жена Инга Назимовна. Учителем, о котором она тоже рассказывала с интересом, был Николай Чумаков. Тоже он был большим краеведом и коллекционером. И вот под влиянием этих людей у нее и возникло вот такое стремление именно к охране того, что осталось, культурного наследия. Она подружилась и с профессором Халиковым Альфредом Хасановичем, и с Фаязом Хузиным, и с другими историками, которые внесли огромный вклад, в общем-то, в изучение истории нашего родного края. 160-тан артык бастырылган фәнни хезмәтләре бар. Халыкара дәрәҗәдәге конференцияләр, симпозиумнарда катнаша. Шактый еллар Казан архитектура төзелеш университетында мөгаллимлек итә. Үзе белгәнне укучыларына тапшыру төп максаты булды. Фатирында методологик түгәрәкләргә кадәр оештыра иде. Лаеклы ялга чыккач та 6 урында эшләде. Шуларның 2-се генә түләүле булды. Кешеләргә, шәһәргә булган мәхәббәт көч бирде аңа, ди Рөстәм Зәбиров. Кроме Союза архитекторов, вот с ее помощью был возрожден у нас ТРО ВАЙПИК, то есть это татарское региональное отделение Всероссийского общества охраны памятников. Она входила еще и в научно-методический совет при Министерстве культуры Республики Татарстан, и в градостроительный совет Республики Татарстан и города Казани. Ее общественная деятельность как бы распространилась на организацию таких вот Том Сойер фест. И надо сказать, что в этом деле охрана памятников, она могла мобилизовать, собрать людей, потому что один в поле не воин. А дело это очень тяжелое, потому что против тебя капитал, иногда административные органы. То есть бороться приходилось очень серьезно. И сердце ее тоже как-то вот тоже пострадало от этого. И не каждая женщина может бороться на таком высоком уровне. Ул Татарстан Республикасының атказанган архитекторы, Казанның 1000 еллыгы, Россия халыклары мирасына керткән зур өлеше өчен медальләре иясе, Татарстан президенты, Россия мәдәният министрының рәхмәт хатлары белән бүләкләнгән. Фәридә ул Татарстанның, Россиянең тарихы, мәдәнияте, киләчәге дип уйлыйм. Чөнки безнең киләчәк бары тик бәйле, без үзебез саклый алсак, милләт буларак без сакланып кала алабыз. Әгәр дә без үзебезнең мәдәниятебезне, милләтебезне һәм динебезне белгән очракта гына. Она была очень щедрой, заботливой, хорошей матерью. Таких отличных детей воспитала 2. Одного она даже в 40 лет родила. И ее энтузиазм, он всех поражал. Все говорили, какая она энергичная. И вот она чувствовала, видимо, свою миссию в том, чтобы сохранить вот наше культурное наследие. Соңгы вакытта ул иске татар бистәсендәге берничә объектта һәм зур Кызыл урамдагы биналарны төзекләндерү буенча эшләгән. Мәскәүдә һәйкәлләрне саклау бөтен Россия курылтаенда катнаша, Камеч премиясе белән бүләкләнә. Ләкин бу сәфәрдән соң ул бүгенге көн зәхмәте белән авырып китә. 27 июнь көнне 67 яшендә аның йөрәге тибүдән туктый. Кеше китә, хәтер кала. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан.